Изенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина Олғатаба қойбір темалар турында қысқаша. Кемірушілерге қаршы күреш иғлан етілді шолда ешіл зоналарына язғы дератизацион ішкерту ішлері башланды. Шафқат туташы һәм шулық вақытта жүрші да Шафқат туташы бүтін Россия патриотик жыр фестивалі финалына шықты. Кемірушілерге қаршы күреш иғлан етілді шолда бұ атнада ешіл зоналарына язғы дератизацион ішкерту ішлері башланды. Бұл парклар һәм скверлар, зияра территориялары һәм башқа урыннар, йорт хайваннарын йөрту үшін біршілерға керек ме химикатлар олар үшін зыянлы түгел, ләкин кемірушілеріне юқ итәшек. Толырақ қолдағы материалда. Фикрет Табиев исемдәге шәһәр пляжында яшел зоналарны эшкәртү менә шулай башкарыла. Белгечләр кимерүчеләр казыган чокырларга кызыктыргыч җим сала. Аннан соң ул урын күмелә. Бу куйган алдагы җимне кошлар чыгармасын, этләр казып чыгармасын өчен эшләнелә. Әмма бу алар өчен куркыныч түгел ди белгечләр. Для собак не опасно. Нет. Просто уж когда ее раскапывают, она у нас яркая, цветная, и люди пугаются. Думают, что опасно. Нет, собаки ее и кушать не будут. Әкүсе һәм тышканнар өчен бу җим бик кызыктыргыч, аны югары сыйфатлы шималдан әзерлиләр. Тышканнарның тишекләренә, теге ояларына салып йөрибез. И без аны тишеккә салгач, шу ояларына салгач, күмәргә тырышабыз инде. Дератизацион эшкәртү парк, скверларда халык күпләп җыелган торган урыннарда үткәрелә. Белгечләр берничә көн алга һава торышында алдан карый. Дератизацию мы проводим в солнечную теплую погоду. Желательно, чтобы не было дождя и в первой половине дня, пока на улице мало гуляющих. Белгечләр шулай ук шоулардан һәм шәһәр кунакларынан күгәрченнәрне ашатмауларын сорый. Кышлардан тыш әлеге ризыкка кимерүчеләр дә килә. Моңа бәйле рәвештә аларның популяризациясе арта гына. Бик күп олы кешеләр күгәрченнәрне ашаталар. Күгәрченнәрне ашаткан җиргә безнең тышканнар, крысалар бик күп җыела. 21 апрельдән территорияләрне толпаннарга каршы эшкәртү башланачак. Дезинфикаторлар уңайлы һава торышы булган очракта иртәдән үк эшкә керәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шафқат туташы һәм шулык вакытта җырчы да сүз Илзира Ибрахимова турында. Ул 5-нче шәһәр хастаханәсендә шафқат туташы булып эшли. Аңа кешеләргә ярдәм итү һәм иҗат белән шөгыльләнү эшли. Илзира хәтта бөтен Россия патриотик җыр фестивале финалына да эләгә алган. Ул җиңүнең 80 еллыгына багышланган. Хәзер ул безнең ярдәмгә мохтаҗ. Доброе утро, Юрий Геннадьевич. Как ваше настроение? Юрий Чернухинга 72 яшь балачакта ул алган җәрәхәт аркасында ират күрү сәләтен югалта башлый. Әмма үз эшенең чын осталары 5-нче шәһәр хастаханәсенең офтальмология бүлеге медицина хезмәткәрләре могҗиза тудыра һәм пациентның тормышына ачык төсләр кайтара. Медперсонал очень хороший, доброжелательный, все врачи профессионалы. Большое спасибо. Сейчас у меня глаз видит как вообще другой мир. Тәҗрибәле шәфкать туташын пациентлар да 5-нче шәһәр хастаханәсе коллективы да ярата. Илзира Ибрахимова медицинада 20 елдан артык эшли. Шул вакытта кыз медицина эшен концерт эшчәнлеге һәм спорт белән бергә алып барырга өлгерә. COVID-19 заманында ул бөтенләй кызыл зонада хезмәт итә. Илзира Гамировна безнең күп яктан талантлы кеше ул, спорт ягыннан, иҗади яктан һәм гомумән эш ягыннан да бик яхшы уңышлар гына белдерә һәм бүгенге көндә дә без аңа шушы бәйгедә җиңүне телибез. Без Илзира Гамировнага уңышлар телибез, без аның белән горурланабыз һәм аның алдагы бәйгеләрендә бу уңышлар теләп калабыз һәм көтеп калабыз зур уңышлар белән кайтыр дип. Бер ел эчендә Илзира Ибрахимова 11 җыр языра һәм бик күп клиплар төшерә. Бигрәк тә җырчы үзенең фронтовик бабасына һәм Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган миллионлаган солдатларга багышланган сугыш турындагы җыр күпләрнең күңеленә хуш килә. Нәкъ менә аның белән Илзира бөтен Россия патриотик җыр фестивале финалына чыга. Бөтен илдән килгән 245 конкурсант арасыннан 26 финалист билгеләнә. Минем балачак хыялым ул да булса шәфкать туташы булу. Бу хыялны мин тормышка ашырдым.
Тагын бер бәләкәй хыялым бар иде, бәләкәй чактан ул да булса зур сәхнәгә чыгып җырлавым. Бик зур рәхмәт шәһәрдәшләребезгә һәм инде минем коллективыма, пациентларга һәрвакыт минем иҗатымны хуплап, әлбәттә аларның миңа шулай көч биреп торулары мине алга таба этәрә. Һәм хәзер аңа безнең ярдәм кирәк. Фестивальнең махсус премиясе булдырылган. Аның кысаларында хәзер онлайн тавыш бирү уза. Сезнең тавышларыгыз кирәк булачак. Шәһәрдәшләребез QR-код буенча кирип, Илзира Ибрагимова һәм Героем дигән җырны сайлап, сезнең тавышларыгыз булса, әлбәттә без җиңү белән кайтачакбыз Мәскәүдән. Гала-концерт Мәскәүдә 27 апрель көне узачак. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Беларус ая киемнәре күргәзмә ярминкәсе Чаллы халкын үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Өстәвенә монда төрек текстилен дә сатып алырга мөмкин. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеш бар Беларусида җитештерелгән аяк киеме. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә язгы һәм җәйге коллекция, туфлиләре һәм ботинкалары күп. Данные туфли очень комфортные, подходят на любую полноту ноги и на такие проблемы, как выпирающая косточка, деформации пальцев. Обувь имеет красивую перфорацию по всей поверхности, значит вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, подошва выполнена из качественного каучука, что дает амортизацию при ходьбе, снимая нагрузку на суставы. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Урын җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлар. Хорошего качества, за практичность. Берем. Я никогда не была на белорусской ярмарке, но мне очень понравилось. Первая примерка мне шикарно. Беларус аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга була. Балыклы урын Камчатка балыгы һәм улдыгы Пасха бәйрәме алдыннан Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Барысы да яңа әзерләнгән һәм тәмле. Сез дә затлы диңгез ризыкларын Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга өлгерегез. Керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Шикарная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, прям зернышко к зернышку, изумительная. Детишкам беременным, богата витаминами, микроэлементами. Улдык кызыл балык һәм популяр Сөләйман балыгы затлы диңгез ризыклары турыдан туры сезнең өстәлгә. Камчатка бүләкләре фосфорга бай, ул сөяк һәм тешләр сәламәтлеген саклау өчен мөһим. Омега-3 депрессия, хроник арыганлык белән көрәшергә һәм йөрәк-кан тамырлары системасының эшенә ярдәм итә. Хит продаж, конечно же, королевский лосось. Изумительная рыбка, нежная, малосольная. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Сатып алучылар шулай ук балыкның тәмлегенә түгел, файдалы булуын да билгелиләр. Затлы Камчатка ризыкларын алмага, чия һәм грушның табигый утын төтенендә аслыйлар. Туңдырылмаган продукцияны шунда ук самолеттан китерәләр. Шуның хисабында диңгез балыгында кирәкле барлык майлар һәм минераллар сакланып кала. Ассортимент, конечно, очень большой. Рыба очень вкусная. Я прихожу не первый раз. Вот мне очень нравится чевычи. Покупаю первый раз. Не могла купить, слишком народу много было. Не первый, все время беру рыбу. Это омега-3 полезно, первый. И всем дома, домашним, главное, нравится. Бутерброды очень вкусно. С маслицей, ну, вещь. Сөләйман балыгын майлы балык һәм кызыл улдыкны 20 апрельгә кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. А что кушают чемпионы? Все самое вкусное. Яблоко красное 129,90 за килограмм. Варикоза нет в Набережных Челнах. Дни здоровья. Прием флеболога под контролем УЗИ всего 1000 рублей. 25 38 25. В семейный праздник Пасхи порадуй своих родных и близких вкусом из Камчатки. Цены от производителя с 14 по 20 апреля. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.